Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолудан чираттагы шифлык ярдәмен җибәрделәр, егетләргә нәрсәләр әзерләгәннәр. Билимнәре һәм тырышлыклары өчен бүләкләделәр. Наил Мәгъдиев БДИ тапшырганда 100 балл җыйган шалу укучылары белән очрашты. Июль матур традициядан башлана. Бүген Яршолыдан чираттагы шифлык ярдәмен җибәрделәр. Очрашу урыны үзгәрешсез калды. Майдан. Анда волонтерлар, активистлар һәм эшмәкәрләр белән хакимият вәкилләре килгән. Шифлык ярдәме белән йөкне махсус хәрби операциядә катнашучылар илтәчәк. Аларның кайберләре белән безнең төшерү төркеме аралашты. Әзмей кушаматлы хәрби хезмәткәр Чалыга шифлык ярдәмен алырга беренче тапкыр гына килми. Аның сүзләренчә, битараф булмаган шәһәр кешеләре, волонтерлар махсус хәрби операциядә катнашучыларга актив ярдәм итә һәм һәр вакыт ачык йөз белән каршы ала. Сам город красивый, большой, чистый, развивается очень много. Люди тоже здесь все доброжелательные. Ездим по городу, когда махают все руками, особенно дети. Бүген хәрби хезмәткәрләргә кул булгарга волонтерлар һәм активистлар килде. Чаллы халкы ватанны саклаучыларга гуманитар ярдәм рәвешендәге эше белән дә, яхшы сүз белән дә һәр яклап ярдәм итәргә тырыша. Сугышчыларга сәламәтлек телибез. Тизрәк кире кайтсыннар ие. Көтәбез. Безнең егетләребез исән-сау булып кайтсыннар. Бик көтәбез аларны. Бик көтәбез. Шолы мэры Наил Мәгъдиев та хәрбиләргә хәерле юл теләде. Шәһәр башлыгы хәбәр иткәнчә, берничә көннән сугышчылар шифлык ярдәмен алачак. В конце этой недели все, что мы сегодня отсюда отправляем, это квадроциклы, квадрокоптеры, тепловизоры. Все уже будет на передовой, друзья мои. Все будет на передовой. Спасет чью-то человеческую жизнь. Не исключено, что вашего родственника, вашего друга, мужа, папу чьего-то. Шифлык ярдәме белән йөкнең гомуми авырлыгы 14 тонна тәшкил итә. Ул Төньяк гаскәрләре төркеме өчен билгеләнгән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бүген Россиядә хәрби хәрәкәтләр ветераннары көнен билгеләп үттеләр. Әфганстан, Чечня, Сүрияне узган сугышчылар, ватанны саклаучылар, хәзер махсус хәрби операциядә катнашучылар. Яршолыда алар ватан-ана мемориаль комплексы янында очраштылар. Алар истәлекләр белән уртаклаштылар, аралаштылар, шулай ук һәлак булган сугышчан иптәшләрен искә алдылар. Чарада безнең төшерү төркеме дә булды. Кайбер хәрби хәрәкәтләр ветераннары һәм хәрби хезмәткәрләр белән аралашып та алдык. Махсус хәрби операциядә катнашучы штурм группасы командиры историк кушаматлы хәрби алгы сызыкка контрактны имзалаганнан соң китә. 2024 елның 16 июнендә үзенең туган көне алдыннан авыр яралана. Ул сугышчан иптәшләре белән Сокол хуторын азат итәргә барган чакта дрон камикадзе аларны күреп ала. Аннары озак айлар дәвалану һәм тернәкләндерү уза. Бу вакыт эчендә аны хатыны янәшәсендә була. Ир шаяртып кына аны сугышчан дус кызы дип атый. До Москвы дошла, меня обхаживала и до части, постоянно со мной рядом была. И хотя у нас 4 детей, она не постоянно старалась приехать ко мне, чтобы не было из любых ситуаций. Это она меня выходила. Ну, как бы вот так. Ей большое спасибо. Все начинается с семьи. То есть, если я поддерживаю своего мужа, значит, у нас и дети будут поддерживать его, и значит все мы будем поддерживать, какую-то часть, может, внесем в поддержку города, не знаю, страны какой-то. Часть какую-то маленькую, но, я думаю, важную. Бүген махсус хәрби операциядә катнашучы шул хәрби биремнең кайтмаганнарны искә алу өчен гаиләсе белән килгән. Чарада төрле локаль хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар да бар иде. Я сам участвовал в освобождении Курской области. На данный момент область освобождена. Идет как бы восстановление области. Сегодня пришел, так как нахожусь в очередном отпуске, почтить память братишек, возложить цветы. Если мы не будем чтить тех, кто был с нами, кто остался, кто не пришел, домой не вернулся, то если не будет памяти, не будет истории. Сугыш хәрәкәтләре ветераннары үзләренең иптәшләре турында сөйләделәр. Со мной был сослуживец-срочник, еще по срочке вместе сослужили. Он как узнал то, что меня мобилизуют, на тот же день пошел в военкомат.
Сугыш хәрәкәтләре ветераннары халак булган иптәшләрен 1 минут тынлык белән искә алдылар. Чара мәңге утка чәчәкләр салу белән тәмамланды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Білімнәре һәм тырышлыклары өчен бүләкләделәр. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев бердәм дәүләт имтиханын тапшырганда 100 балл җыйган Чаллы укучылары белән очрашты. Очрашуга укучылар белән бергә укытучылар, мәгариф учреждениеләре җитәкчеләре һәм ата-аналар да чакырылган иде. Толырак калдагы минутларда. Быел 34 укучы БДИны 100 баллга тапшырды. Шуларның 23-е химиядан иң югары балл алган. Калган 11-е әдәбият, информатика һәм рус теленә туры килә. Начал подготовку я уже с 10 класса. Шла довольно несложно, потому что очень хорошо, у меня были очень хорошие база была очень хорошая. В итоге так очень сильно повезло, потому что не допустил ни одной ошибки при выполнении экзамена. Укытучылар безнең төшерү төркеме белән 100 балл җыйган укучыларны әзерләү серләре белән дә уртаклаштылар. Успех подготовки 100-бальника по литературе – это прежде всего работа самого ребенка, работа учителя и также работа административной команды. И это дает блестящие результаты в лице 100-бальника. 30-нчы мәктәпнең химия укытучысы Ольга Калинкина рекордлы сонда 100 балл җыючы әзерләгән. Бер юлы 7 укучы химия буенча имтиханнарны уңышлы тапшырган. Педагог үзе әйткәнчә, быел аның йолдызлы десант. Педагогикада ул инде 30 елдан артык. Күренекле нәтиҗәләр өчен ул мэрдан 200 000 сум акча алды. У меня 3 года подряд было по 99 баллов. Вот в этом году выстрелила, плакала от счастья вместе с детьми. Очень, я ожидала, конечно, человек, думаю, 4 у меня будет, потому что такие дети, от которых, ожидала я. Ну что, 7 прямо для меня самой было чудо. Быел мэрдан хәрфән өчен 100 балл җыючылар 10 000 сум алды. Педагогларны да бүләкләделәр. 100 балл җыючыларны әзерләгән укытучыларга укучыларның сонына карап 50 000-нән 200 000 сумга кадәр акчалата премия каралган. И вот это стремление быть лучше других, пусть вас не покидает никогда. Ставьте высокие цели, ставьте высокую планку. Неважно, в учебе, в жизни, в спорте, в искусстве, в повседневной жизни. Я думаю, вот эти все, на первый взгляд, простые, но очень нужные и важные цели, они дадут хороший результат. Хәзерге вакытта балалар шәһәрдән читтәге югары уку йортларына кергә планлаштыралар. Чыгарылыш укучылары республика һәм Россия югары уку йортларын сайлыйлар. Әмма Чаллыда калырга ниятләүчеләр дә бар. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02. Ищите квалифицированного пластического хирурга, которому можно доверить свою красоту? Айдар Рафакович Нуриддинов, ведущий специалист многофункциональной клиники Ликон Плюс, воплотит ваши мечты о совершенстве в реальность. Доверьте свою красоту экспертам Ликон Плюс.